Selam dostlar. Halleriniz nişik? Dekabrның 2-nче яртысына да чыктык. Демәк, яңа елга күп калмады. Яңа елга гына түгел, лайыклы хитның җиңүчесен билгеләргә дә бик аз вакыт калып бара достар. Әйдәгез, җиңсызганып яраткан җырыбыз өчен тавышлар бирик. Моның өчен нибары Meydan.tv сайтына кирип, тавыш биреп чыгарга гына кирәк. Димәк, башлыйбыз. Студиябыз кунагы шибәр, талантлы җырчы кызыбыз Зөлфирә Шайдуллина үзе достар. Сәлам Зөлфирә. Сәлам Илгәрәй. Бирәм нишне? О, ничек кәефләр? Әйбәт үзеңнән Әйбәт, Аллага шөкер, исән-сау килеп җиттек. Аллага шөкер. Аллага шөкер без барыбыз исән-сау. Менә иң мөһиме шул булсын. Әйдәле сөйләп алыйк әле менә шуның турында фамилияңны үзгәрттеңме син кияүгә чыккач? Безнең бит инде Instagramга да керттек. Без туйдан соң июнь туй безнең декабрь аенда булды. 1 ел элек Алла теләсә булачак. Инде паспортны без үзгәртмәдек, чөнки туйдан соң без ялга киттек. Аннан соң үзгәртербез дигәнек, аннан соң концертлар булды. Һәм инде аннан соң коронавирус башланды, бөтен җирне ябып куйдылар да июнь аенда ниһаять мин паспортымда үземнең кыз фамилиямны алыштырдым, Мирзаянова фамилиясына. Ниһаять. Яни өчен ниһаять? Курка башлаган инде сеңне әйткәндә, әллә Шайдуллина булып калам инде дип. Инде хәзер без сәхнәдә мине үземне үзем тәкъдим иткәнем юк минем. Мине Алмаз инде Алмаз ирем чыгара. Зөлфирә Шайдуллина Мирзаянова дип. Ай, субханалла. Ялгышмасам, яшь аермагыз 10 ел. Аха, әйе, дөрес. Кыенлыклар тумыймы? Бу сорауны Алмаз инде концертта да халыкка, тамашачыларга бирә. Бик күп залда утыручы тамашачылар арасында да 10 яшь, 15 яшь булган кешеләр дә безгә Аллага шөкер Алмаз белән яраклашырга да бик җайлы булды, тизенә булды. Безнең дөресен әйткәндә вакытыбыз да булмады яраклашып торырга. Аллага шөкер бердән булып яшь аермасын сизмичә яшибез. Кай вакытларда гына була, теге мин аның вакыттагы ул тыңлаган җырларны белмим, мәсәлән, радиодан барганда. Менә шул гына. Аллай, Аллага шөкер. Инстаграмыңда ничә язылучың бар? Язылучың. 40 меңгә якын. 40 мең. Бу 40 мең шын тугры сине тыңлаучылар, яратучылар, гифларда катнашмыйча. Әйе. Аллага шөкер. Әйбәт. Һәм инде алга таба нинди теләкләр синең алга таба? Бөтенләй киләчәккәме? Киләчәккә менә үзегез турында. Мин әле үземнең образымны бөтенләй булдырып бетердем дип уйламыйм. Киләчәктә менә үземнең образым өстендә эшлисем килә. Яңадан яңа дәртлерәк, матуррак, тагын да шәбрәк җырлар эшлисе килә. Алмаз белән инде яхшы концертлар, сыйфатлы концертлар коясы килә, атласа группабызны яхшы итеп тотып, матур, шәп концертлар бирәсе килә. Һәм инде Алла теләсә барыбыз да исән-сау булып концерт залларында күршегә насыйп итсен. Амин. Инде тизрәк шулай бөтен концерт мәйданчыклар ачылып бетеп, Дом культураларга килеп, рәхәтләнеп, халык белән аралашып, алар алдына чыгып. Маскаларыбызсыз Алла теләсә. Иң мөһиме шул. Көтәбез. Рәхмәт килүеңә. Хәзер клип дуслар. Өкінмәбіз дия кеткен едік айрылып. Тек неге өкінедірә яшибіз гүл сағына. Ялгышырга язган икән бәхетебез кителде. Үзеңдә бит онытмаган әллә белми дисеңме? Шәптән түгел хәлләр икебезнең дә. Сагынабыз, юксынабыз, тик сиздермибез генә. Үткәннәрне искә алып, янабызда көябез.
aytalmıyız, әлі дә бит сөйәбез. Шәптән түгел, хәлләр икебезнең дә. Сагынабыз, юксынабыз, тик сиздермибез генә. Үткәннәрне искә алып, янабыз да көябез. Тик нигә соң әйталмыйбыз, әле дә бит сөйәбез. Dostum, мен senin yerden kire gidi. Yürüyen kızıma taqdim sıra buldum. Təqdim. Eye. Sen bir yürüyen kızın da yok idi әлі. Biz yürügüne başladık. Aha. Hem Timir'in kızı vaxtında suasım kile. Kim tırışlıysan? Sen bizimde şula yerdin be. Ол өтен әлі қошан болған айбір. Аны еске алмайық. Ненде ердің? Көрішкенде кетесің гел, ашығам деген болып. Әузіңні шәмәртәбә, қарайсың бет бұрылып. Күренә күзләреңнән үк, йөрәгеңнең ялкынны. Хәлләремне сорашасың, әллә кемнәр аркылы. Шәптән түгел, хәлләр икебезнең дә. Сагынабыз, юксынабыз, тик сиздермибез генә. Үткәннәрне искә алып, янабыз да көябез. Тик нигә соң әйталмыйбыз, әле дә бит сөйәбез. Шәптән түгел, хәлләр икебезнең дә. Сагынабыз, юксынабыз, тик сиздермибез генә. Үткәннәрне искә алып, янабыз да көябез. Тик нигә соң әйталмыйбыз, әле дә бит сөйәбез. Үткәннәрне искә алып, янабыз да көябез. Тик нигә соң әйталмыйбыз, әле дә бит сөйәбез. Шәптән түгел. Илгиз Хасаншинның репертуарында һәр бәйрәмгә туры килердәй җыр бар. Илгиз әниләр көне уңайыннан да җыр җырлады. Бу атнада булган халыкара шәй көне белән котлап та җыр куйган ул. Карап үтик әле. Илгиз, менә календарьга күз салсак, әле декабрьдә тагын кино көне һәм коткаручылар көне булачак. Шушы бәйрәмнәргә дә җырларың бардыр дигән өметтә клибыңа күчәбез. Bızını bölüp ağa Suaka suunun suları Süzelemide ötüp gide Saf yaşlıkının yılları Nige yaşlık tormuy iken Bir urını da tuqtalır Tuğan ağılımız gibi Gün sayın maturlanır Nige yaşlık tormuy iken Bir urını da tuqtalır Tuğan ağılımız gibi Gün sayın maturlanır Ort ereme şımırtıları Şəşəq adamay jitse Yaşattağı matur günler Məngige qala iste Nige yaşlık tormuy iken Bir urını da tuqtalır Tuğan ağılımız gibi Gün sayın maturlanır Nige
Нигә яшьлек тормый икән бер урында тукталып Туган авылыбыз кебек көн сайын матурланып Ямлыда авыл кишеләре сандугачлы җәйләрдә Яшактагы гомерләр бит онтылмый бер көнгә дә Нигә яшьлек тормый икән бер урында тукталып Туган авылыбыз кебек көн сайын матурланып Нигә яшьлек тормый икән бер урында тукталып Туган авылыбыз кебек көн сайын матурланып Нигә яшьлек тормый икән бер урында тукталып Туган авылыбыз кебек көн сайын матурланып Нигә яшьлек тормый икән бер урында тукталып Туган авылыбыз кебек көн сайын матурланып Туган авылыбыз кебек көн сайын матурланып Көн сайын матурланып Эстраданың танылган тутар кысы Альбина Кармышева бездә кунакта бит дуслар. Сәлам Альбина. Сәлам Илгәрәй. Ничек хәлләр? Аллага шөкер. Әйдә бер 5 бир әле. Менә без бит синең белән гел шулай сөйләшәбез. Шулай бит. Инде Альбина синең беренче тапкыр бездә булуың, шуңа күрә рәхәтләнеп сорауларга ашыкмый, курыкмый, ничек бар шулай җавап бирергә кирәк. Ярыймы? Ярар. Монда киртәләр юк. Күңелеңдә булганны чыгарып ташла дия безгә бу. Яхшы. Инде менә син чит төбәктә туып үскән кызның ничек шулай менә татар теле, татар сәнгате белән кызыксынуы турында сөйләп алар безгә. Син беләсеңме, мин бит үзем катнаш гаиләдән. Минем әнием рус-украин милләтеннән, әтием татар. Әтием бик матур тальянда уйный, гармонда уйный. Аның аркылы мин татар халык җырларын белә башладым. Соңыннан анда безнең бит татар мәктәбе дә булды. Но факультатив, татар теле һәм әдәбият факультатив булды. Аңа инде без катнаш гаиләдән, без бит инде катнаш гаиләдән, без апаларым да шулай, алар факультативны сайламадылар. Мин инде бик яратып әйтәм, татар теле миңа кирәк, Алла бирсә җырлармын, шигырьләр сөйләрмен, үзем яза башладым, татарча шигырьләр яза башладым. Олимпиадаларда Мордовия буенча беренче, икенче урыннар ала идем. Минем инде мәрхүм Гүзәл Абдулхаевна, мин аны бик яратам, бик хөрмәт итәм. Ул инде бик күп кычкыртты, минем теге татар телен өйрәнәсем бик килде. Альбина, менә берәй әйтим әле, мин синнән бер 4 ел беләм. 4 ел элек син болай ук сөйләшми идең бит әле. Беләсеңме аны? Минем бит иптәшем татар, Актаныш егете, и берәр җиргә барганда мин инде Айзат минем белән матур иттереп татарча сөйләш. Әйе. Үземдә мин инде русча уйлыйм бит инде күбесенчә. Шуңа күрә хәзер татарча да уйларга тырышам. Альбина, инде менә Инстаграмны күзәтеп барам, чөнки мин сиңа язылган. Ничек шулай менә син төрле жанрда эшлисең. Һәм күп очракта гитараңны алып кына шушы төрле жанрдагы җырларны җырлап, видеога төшереп, халыкка танытасың. Илгәрәй, ул инде русча әйткәндә дешево и сердито. Үзең язасың, үзең җырлыйсың, үзең уйныйсың. Аранжировка кирәк түгел, тавыш язып кирәк түгел, бушка. Альбина, Инстаграм синең өчен нәрсә ул? Инстаграм ул инде минем шәхси тормышым. Но үземнең дә менә гаиләмне мин бик тырышмыйм чыгарырга. Күбесенчә иҗат. Альбина, менә күрдем, шундый бер матур, яхшы төркем бар, аларның чыгышларын күргәнем бар, тере килеш. Just Brass, дөрес әйттемме? Әйе. Just Brass. Алар белән ничек пәйда булдың син? Ничек алар белән эшләү?
Син беләсеңме, мин аларны күрдем Оскар Усмановның сторисында. Ә мин ул вакытта тутарка җырны яздым. Мин әйтәм, все, мин булар белән тиеш ул җырны яздырырга. Күрдем дә сразу яздым, группаларга яздым, әйтәм, егетләр кем белә бу егетләрне? Танышасым килә, таныштык, алар ризалаштылар, шул ук ай эчендә җырны яздырдык, тутарка җырын инде 3 ел элек булды инде. Шуннан соң безнең 4 җырыбыз бар хәзер. Альбина, бик зур рәхмәт килүеңә, бик зур рәхмәт матур шушындый сөйләвеңә. Алга таба да әле Мәйдан каналында очрашырбыз Алла бирсә. Һәм инде сиңа бары тик уңышлар теләп калам. Мин сине хөрмәт итәм, мин сине яратам дип тә өстәп куйым әле. Һәм әйдәле син дә матур теләкләреңне мәйданларга бигрәк тә лаеклы хит тапшыруын караучыларга да әйтеп булсаң. Сен беләсеңме, минем бит җырым бар, тударак-сюдарак. Минем шундый әйтим инде дурацкая привычка бар, име? Яртысын русча, яртысын татарча сөйләшергә. Кеше ияләште инде, һәм минем җырымдагы кебек сүзләрне әйтәсем килә. Сезгә хөрмәтле дуслар, деньгалар, счастьелар, здоровьелар һәм тулы карманнар яңа елда. Амин. Дорогие друзья, дорогие музыканты, мы набираем на международный кастинг самых талантливых, самых амбициозных и крутых ребят, с которыми мы будем гастролировать по всему миру. Ваша задача сегодня показать не просто свои музыкальные таланты, а также у вас будет уникальная возможность раскрыть новые грани своего мастерства. Желаем вам удачи и успеха. Без башлыгыз! Йөзгән чакта тормыш елгасында ярлар бер-берсен очрата. Ишетәсеңме, ишетәсеңме, ишетәсеңме син әндәшәм. Ышкындырма бәхетеңне, җибәрмә, җибәрмә мәхәббәтеңне. Ишетәсеңме, ишетәсеңме, ишетәсеңме син әндәшәм. Ышкындырма бәхетеңне, җибәрмә мәхәббәтеңне. Миллион сүзләрдә аз бит, аңлатырга минем хәләтне. Ничек әйтим, ничек белгертим, сулышыма синең кирәкне. А как вас зовут? Генри. Можно просто Генри. А вы поете? Да. Ә сез татарча җырлыйсызмы? Конечно, Лар. Әйдә җырлыйк. Немного не в моем стиле. А вот так? Ишетәсеңме, ишетәсеңме, ишетәсеңме син әндәшәм. Ышкындырма бәхетеңне, җибәрмә мәхәббәтеңне. Кемдер югалта, синеке булган ул сиңа кайта. Йөзгән чакта тормыш елгасында ярлар бер-берсен очрата. Ишетәсеңме, ишетәсеңме, ишетәсеңме син әндәшәм. Ышкындырма бәхетеңне, җибәрмә мәхәббәтеңне. Ишетәсеңме, ишетәсеңме, ишетәсеңме син әндәшәм. Ышкындырма бәхетеңне, җибәрмә мәхәббәтеңне.
Gülnaz Gafurovanың үйінде бәбиләр артып киткән. Элгирип булмый кызым, балаларың монда хуш. Җәннәт. Буларның кайсы шында, кайсы курчак икәнен айыру ай кыен дуслар. Үзебез дә буталдык, киемнәренә кадәр охшаш ди Гөлназ. Пост астында фикер язучылар Гөлназдан бәләкәчләргә ничә ай дип тә сорап куйганнар. Җиңел түгел. Иң лайыклы хит исеменә ирешү җиңел түгел, дуслар. Айнур да шулай дияне.
Жеңіл түгіл жырын ишеткәч, темасы да, сүзләре дә күңелемә якын булды. Бик күпләр аны жырларга теләп мөрәҗәгать итәде ул. Айнур, әлеге жеңіл булмаган көрәштә, ягъни лаеклы хитта бары тик без сиңа зур уңышлар теләп калабыз. Buluşam deyip kulun sızganlar yok, Küterirge baskış kuyganlar yok. Üzüm baran yollarını yarıp, Tuttap kalan koy vakıtları. Жеңіл түгел алға барулары, Жеңіл түгел туттап қалулары, Жеңіл түгел хыял тілеклеріне, Күңіліңе күмеп барулары. Жеңіл түгел мақсатқа ерешу, Жеңіл түгел тіләми Шулайда үзем алға барам, Мен ышанам бары бір сынып қалмам. Бар кішіге сірлер ашып болмай, Яшірірлік сірінде юқандай. Кімлер нешік нинди ұсыл білен, Күтәрілген юғарға мінеген. Жеңіл түгел алға барулары, Жеңіл түгел туттап қалулары, Жеңіл түгел хыял тілеклеріне, Күңіліңе күмеп барулары. Жеңіл түгел мақсатқа ерешу, Жеңіл түгел тіләми берешу. Тек шулайда өзім алға барам, Мен ышанам бары бір сынып қалмам. Тұрмышымнан алай зарланғаны юк, Башқаларға кенелеп қарағаны юк. Бұған бәхетімін шетке шәшімін, Барлығыма риза болып ешім. Жеңіл түгел алға барулары, Жеңіл түгел туттап қалулары, Жеңіл түгел хыял тілеклеріне, Күңіліңе күмеп барулары. Жеңіл түгел мақсатқа ерешу, Жеңіл түгел тіләми берешу. Тек шулайда өзім алға барам, Мен ышанам бары бір сынып қалмам. Тек шулайда өзім алға барам, Мен ышанам бары бір сынып қалмам. Мен ышанам бары бір сынып қалмам. Әминә Әхмәтҗанова Шаянтова оештырган концертта яраткан җырчысы Эльмира Калимуллина белән Өмет йолдызы җырын башкарган дуслар. Видеосында карап үтик әле.
Тамашачыга җырның эчтәлеген һәм өмет көчен җиткерергә тырыштым. Җыр да бит өмет йолдызы турында ди Әминә. Әфәрин дустым, шәп чыгыш бу. Айгел һәм Ришат Шайхетдиновлар мунча салу белән мәшгуль икән. Мунчабыз юк иде. Быел фундаментын салып куйдык. Яз көне күтәрергә исәп. Алла боерса дип яңалыклары белән уртаклашты Айгел. Хәерлесе белән булсын. Җәен Шайхетдиновларга яңа мунчага барырга насыйп булсын. Амин. Şaşırga aşıkla Yazmışlarda bir ülke bizning yavruluşlar His duygular hıyallarda Yürekteki sağışlar Eyde yıkan bir kulağını Karşı basıp da Unutma şefkatlerini Kuşlaşır aşıklar
Bәхетле җаныкаем, янымда син бар чакта. Әйдә икән бир кулыңны, кара каршы басыйк та. Оннык мәшәкатьләреңне, хушлашырга ашыгыма. Әйдә икән бир кулыңны, кара каршы басыйк та. Оннык мәшәкатьләреңне, хушлашырга ашыгыма. Оннык мәшәкатьләреңне, хушлашырга ашыгыма. Хушлашырга ашыгыма. Шулпан Әхмәтҗановның репертуары белән кызыксынучылар Шулпаннан нинди җырлар башкаруын, нинди стильне якын күрүен сораган. Мин төрле җырлар башкарам, әлбәттә халык җырларына күбрәк өстенлек бирәм дип җавап биргән Шулпан. Ә хәзер клип дуслар. Üyəzləndim, yasandım şadlığımdan uçraşuğa, yanlarına aşkındım. Küttüm, zargıb bittim, nigasim seni kilmədin. Seni şunday aldaqşı deb bilmədim, men bilmədim. Küttüm, zargıb bittim, nigasim seni kilmədin. Seni şunday aldaqşı deb bilmədim, men bilmədim. Senin işin yalğan söylәү tırmый икән bir nigə. Demək indi сөйөклисең salınğan şunday küygə. İndi hazır kişir demə, yaratam deb aldama. Məhəbbət degən hislərdə yürək tək bir aldana. Hislərini öşürməylər jillərgə. Sözlərini uynab түгел, kirək uylab söylərgə. Neşəşsən şuna jəyarsan deb xalıq bilib əйтә. Senin kebek aldaqçılar yalğız qalalar hətta. Лилия Вахитова сөйләүенчә, Мәтрүшкәләр клибын төшергәндә табигатьнең чәчәк атмаган чагы булган. Казан егете режиссер Айдар Шаймардановка рәхмәт. Ул
Лайыш районында искиткеч матур чәчәк болынын изләп тапты ди Лилия ханым. Лайышта төшерелгән клипны бергәләп карыйбыз дуслар һәм әлбәттә нишлибез әле? Лайклар куярга онытмыйбыз. Татарстанның атказанган артисты Гөлнара Тимирҗанова иҗатында халкыбызның яраткан шагыйре Фәнис Яруллин әһәмиятле урын алып тора. Фәнис абый бер кайчан төшенкелеккә бирелмәде. Безне дә шуңа өндәде. Гел матур җырлар гына иҗат итә иде дип Фәнис абыйны искә алды җырчы. Гөлнарадан матур җыр, ә сездә дуслар лайк.
Дуслар, декабрь айының абсолют җиңүчесе инде киләсе атнада билгеле булачак. Кайсы артистның җыры лаеклы хит булыр микән? Моны инде әлбәттә сез хәл итәсез. Аның өчен нибары Мәйдан.тв сайтында тавыш бирергә кирәк. Мин сезнең белән нибары бер атнага саубулашып торам. Иң изге теләкләр белән сезнең Илгәрәй. Пока-пока.